Эфирде әлмәт хабарлары тапшыру студияда Гүлназ Гизатуллина исәнмесез бүгінгі шығарылышта. Күн көріш қолдығы тапшыру Ақшалата бәйленен әлмәттә пластик шешәләр жиу бойынша үзінчәлікле пандаматлар барлыққа келді. Шәһәрбездә алтын алмалар саны арта, паблик арт программасы шәһәрбез биналарына яңа бизәлешләр ясауны күзаллый. Билгеле вакытта, билгеле урында ЮФИДИ хезмәткәрләре Яшәнигә бала тудыру йортына барып эшләргә ярдәм итте. Әлмәттә көн көріш қалдықларын ойру жиын күннән күн кеңісушалан, ишегаларындағы мәқсіз майданчықларда пластик шешелер жиын контейнерларына көнектік, батарея, түрікімішті лампылар, термометр жиын үшін тағайынданген урналарда яңалық түгіл. Пандаматлар исә халық арасында соңғы айлардағына танылуы олы башады. Әлеге жайланма нишек ішлі хәм ходи контейнердан нәрсәсі білән айрыла, біздің хабаршылар аны өзләрі сынап қайтты. Қорап тұрышқа ол банк терминалын қатырләті, шынлықта исә пластик шешелер қолай хәм алюминий банкалар қабыл ету бойынша автомат. Әлеге олар шәһәрбездә 3 күн орында орнаштырылған. Фәхретдин урамындағы 24-ші, Ленин урамындағы 95-ші йортлардағы Пятерочка кибетлерində хәм панорамада. Пандаматның үзінчәлігі шунда, ол судан бушаған шеше банкаларына қабыл еткіш, чек бере, оның ярдәмендә акчаға ия булырға да мүмкін. Демәк, біз қолданылышта болған қолдықларны тапшырудан тыш, оларны сатабыз да болып шыға. Чекларны исә Тельман урамы 60, Кафиатуллин урамы 47 һәм 49 адресларындағы 2-нче шимал қабыл ету пунктларына тапшыру күзаллана. Чек өчен биредә 40 тиен акча бирелә, әмма озакламый акча урынына башканы да күзаллый белгечләр. В дальнейшем планируется разработка проекта Гобай. Озакламый Гобай проектына кушылырга исәп, ягъни шешәләрне велосипедта йөрүгә алыштырырга мөмкин булачак. На проезд на велосипедах. Жайланманың үзінчәлікләрі де бар. Шешенің штрих-коды болу түп шарт. Онсыз пандамат шешені қабыл итмейшек. Ә оның тұрышын экология департаменті қызметкерлері телефондаға қушымтоша текшіріп тұра. У нашу сотрудник департамента экологии на... Қызметкерлерінің телефонларында пандамат бойынша мақсус қушымта орнаштырылған. Шул рәуішлі аппаратның менде халда болуы лентаның жетерлік мі түгіл мекенлігі тұрында телефонларға хабар келіп тұра. Біз ісе тез орада шаралар көрәбіз. Онды ишрақлар отнасына яқынша 2-3 тапыр қабатлана. 2-3 раз в неделю примерно. Экосервис предприятиясы хезмәткәрләре җыелган шеше банкаларны эшкәртү өчен Казанга озата. Әнә шулай пандаматлар шәһәребезне чистартуда тагын бер мөмкинлек булып тора. Төзүчеләр көн алдыннан уздырылышы һөнәри осталык бәйгеләре дәвам итә. Плита ябыштыручылар да үзара көч сынашып, иңнәрне билгеләде. Тәҗрибәле төзүчеләр белән бер рәттән политехник студентлары да быел үзләрен сынап карарга булды. Күрсәткечләре дә начар түгел. Ә иң яхшы һөнәри ияләре исемен яулаучылар көндәшләрен дә комиссияны да гаҗәпкә калдырды. Җиңүчеләр һәм бәйге барышы турында алдагы сюжетта. Түзүчеләр коралланган һәм көрәшкә әзер куелган бурыч үз эшләренең осталары булган түзүчеләрдә шик уятмый. Ванна бүлмәсендә 3,5 квадрат метрлы мәйданга плита ябыштыру өчен аларга 1 сәгать вакыт бирелде. Комиссия әгъзалары түзүчеләрне берничә юнәлештә бәяләде. Башкарылган эшнең матурлыгы, чисталыгы, сыйфаты да исәпкә алынды. Орсан компаниясының плита ябыштыручылары һөнәри осталык бәйгесендә 3-нче ел рәттән катнаша. Тәҗрибәле түзүчеләр шуңа да барыннан да җитез булып чыкты. Нибары 12 минут эчендә плиталарны беркетеп тә чыкты, сыйфаты да югары бәяләнде. Плита ябыштыручы булып 15 ел эшлибез, бу эшкә кулыбыз ятып тора. Барлык нечкәлекләрен дә беләбез. Беренче урынны Арслан, икенче урынны политехникум студентлары яулады. Современные строительные системы һәм стройкомплект оешмалары командлары өченче урынны бүлеште. Әлмәттә чисталык һәм матурлык тудыручылар бәйгесе дәвам итә. Иң яхшы ишек алды, балкон, подъезд һәм ишек алды җыештыручыларны ачыклау максатыннан махсус комиссия шушы көннәрдә шәһәр буенча сәяхәт кылды. Торак коммуналь хуҗалык департаменты җиңүчеләргә бүләкләрне дә сололарын вәгъдә итә. Беренче урын иясенә Краснодар өлкәсенә 2 кешелек юллама каралган. Нефтчеләр урамы 11А адресы буенча урнашкан йортта яшәүчеләр беренче көннән үк «Безнең йорт иң яхшысы» сәясәтен хуплый. Алар быел «Иң яхшы подъезд» номинациясында көч сынашырга булган. Узган елда игелекле йорт җиңүчеләр исемлегенә кертелгән. Ишек алдында шау чәчәктәге түтәлләр каршы алса, подъезддагы һәр кат үзенчәлекле рәсемнәр, гөлләр белән үзенә җәлеп итә. Биредә яшәүчеләр күршеләр белән дә аралашып, аңлашып яши. Бу алардагы алыштыргысыз кагыйдә. Ленин урамы 171-нче йортның беренче катындагы балкон исә ерактан ук матурлыгы белән аерылып тора. Хуҗабикә тәрбияләп үстергән гөл чәчәкләрне комиссияда югары бәяләде. Бүгенге көндә бәйгедә катнашу өчен барлыгы 42 гариза кабул ителгән. Нәтиҗәләрне исә сентябрьдә торак коммуналь хуҗалык сабантуенда игълан итәргә исәплиләр. Озакламый Әлмәткә Россиянең һәм чит илләрнең танылган рәссамнары җыелачак. Әлмәтләр моны үзләре дә сизми калмастыр. Чөнки сәнгать әһелләренең исемле бумалылары шәһәрбез объектларында үз эзләрен калдырачак.
Алтын алмалар турында әкет паблик арт программасы Нефтчелер башқаласына яңа солышыра, һәм ул 5 жыл дәвамында хәмәлгә ашырылачак. Быел шәһәрбездә нинди күркәм бизәлешләр көтелә? Беренчеләрдән булып бу хакта безнең хәбәрчеләр белеште. Ленин Мәржәни урамнары киселешендәге беренчә катлы машина кую урыны, Бигәштәге күп катлы йорт дивары, икенче катильный объектлары узган ел күпләрнең игътибарын җәлеп итте. Алар бары тик безнең шәһәргә генә хас булган элементларның асылын чагылдырган сурәтләр белән бизәлде. Быел матурлык тудыруны дәвам итәргә булганнар, озакламый Ленин урамында яңа скульптура ачылачак. Мы очень сильно концентрируемся на Без татар мөхитына әлеге төбәк тарихына бирдә яшәүчеләргә аеруча зур игътибар бирәбез. Беренче чиратта әлеге шәһәрдә яшәүчеләргә матурлык тудырырга омтылабыз. В первую очередь людей, которые живут в этом городе. Быел арт-объектлар саны шәһәребездә арташа. Август урталарында Россия, Иран һәм Грециядан 20 рәссамнан килүе көтелә. Узган ел икенче катерныйда башланган композицияны төгәлләргә җыеналар. Шулай ук 11 торак йортны да күркәм бизәлеш көтә. 6 йорт исә әлифбаны хәтерләтәчәк. Монысына белгечләр Елхавойда табылган иске әлифба илһамландырган. Иң мөһиме алар буенча велосипедта йөрүп чыгарга да мөмкин булачак. Белгечләр шуны күздә тотып, объектларның бердән туристик маршрутында булдыра. Полина Йош белдергәнчә, һәр объекттагы рәсемнең үз тарихы булачак. Программа диварларына гади генә буяп чыгуны күз алмый. Биредә миллилек, татарларга гына хас бизәкләр тарих чагылыш табачак. Мәскәү белгечләре берничә атна дәвамында элементлар белән аралашып кызыклы мәгълүматлар да туплаган. Рәсемнәрнең юнәлеше нәкъ шулар нәтиҗәсендә билгеләнгән. Элмәт юлында күңелле вакыйгалар да теркәлән. Шушы көннәрдә ЮХИДИ хезмәткәрләре яшәнегә балалар тудыру йортына барып эшләргә ярдәм итте. Бәхетле мизгелләр исә алда иде. Юл патруль хезмәте экипажы яңа туган сабый белән әнине тантаналы шартларда каршы да алды, бүләкләр дә ясады. Киләсе сюжет әлеге матур тарихка багышлана. Экипажының төнге дежурствосы гадәттәгечә башлана. Ленар Бадыков белән Родион Гавриличев тыныш кына шәһәр урамнарын әйләнергә кузгала. Татнефть бинасы янында исә аларга көтелмәгән мөрәҗәгать ясала. Артем Васильев тормыш иптәше Ольганы тиз арада балалар тудыру йортына илтеп җиткерүне үтенә. Инспекторлар узак уйлап тормый, яш ханымны патруль машинасына утыртып, санаулы минутлар эчендә урынга илтеп тә куя. Артем үз машинасында артларыннан хәрәкәт итә. Попадали на красный свет. Без светофорның кызыл утына да эләктек. Соң булса да машиналар да күп иде. ДПС хезмәткәрләре янәшәгә килеп туктады һәм мин тәрәзә аша алардан ярдәм сорадым. Баш тартмадылар. Сопроводить, они не отказали. Все такие молодцы. Полиция вәкилләре өчен әлеге вакыйга гадәти түгел, әмма тормышта төрле хәлләр булгалый. Бу юлы да экипажның романтик рухта башланган дежурствосы кырыс чынбарлык белән тәмамлана. Инспекторлар кызу узыштан соң аек хәлдә булмаган машина йөртүчене тоткарлый. Васильевлар гаиләсе белән танышуга исә төнге мажаралар белән генә нокта куелмый. Ленар Бадыков белән Родион Гавриличев Ольгана улы белән балалар тудыру йортыннан да каршы алды. Хокук сакчылары бүләкләр белән дә килгән. Балалар автокреслосы кечкенә Арсениның куркынычсызлыгын тәэмин итәчәк. ДПС хезмәткәрләре өчен балалар тудыру йортына килү яңалык түгел, аларның инде икесендә дә икешәр очрак исәпләнә. Служба обязывает нас помогать людям. Хезмәтебез кешеләргә булышыны күз алды. Бу очракта да бездән ярдәм сорадылар. Без билгеле вакытта, билгеле урында туры килдек. Успели, довезли. Матур вакыйганың ахыры да күркәм. Иң мөһиме бу очракта һәркем үзенең эч кешелекле, җитез, изге күңелле булуын дәлилләгән. Әлмәттә бокс көне гадәти булмаган флешмоб белән билгеләп уздылар. Шәһәребездә теләге булган һәркем бокс буенча бушлай мастер-классларда катнаша алды. Нефтчеләр мәйданындагы масса күләм тренировкаларга спортсменнар, һәвәскәрләр дә чакырылды иде. Шөгыльләрдән тыш бу көнне бүләкләр дә уйнатылды. Әлмәттә бокс үсеше тарихын белүчеләрне әнә шулай зурладылар. Тренировкаларга килүчеләр саны саллы, барлыгы 250 спортчы. Татарстанда исә әлеге спорт төрен үзетүчеләр 5 меңнән дә артып китә. Агымдагы ел Әлмәт боксчылар өчен аеруча да истәлекле. Быел шәһәрдә бокс үзәге ачу турында карар кабул ителде. Это мероприятие, оно в каждом городе, особенно в столице, в Казани проводится. Мондый чара республиканың һәр шәһәрендә уздырыла. Әлмәт нефтчеләр башкаласы һәм биредә бокс үзәгенә нигез салына. Күркәм традицияләр дә юк түгел. Шуңа да әлеге чара өчен безнең шәһәр сайлап алынды. Было выбрано как бы вот центром этого мероприятия. Флешмоб спортчыларда якты хатирәләр калдырды һәм күтәренке кәйф тәләште. Чарадан соң исә алар мәңгелек утка юл алып, мемориалга чәчәкләр салды. Бүгенгә менә шулар, төгәл бер атнадан соң очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.